السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. İki qатын мәсьәләһенә килгәндә, дөресрәге ике qатын түгел, дүрт инде ул. Коръәндә Алла Тәгалә мөселманга дүрт qатын алуды рөхсәт иткән. Беренсенән, икенчесенән еш кына кешеләр нимәгәдер шул ике qатын я өч qатын дип һөйләй. Минем уемса, күбрәге ике гаилә, өч гаилә дип һөйләргә кирәк. Күп нәмәне без нисек атайбыз, шуга мәгънәһе лә бәйле. Әгәр ике qатын дип һөйләһәләр, шунда ук мана ирнең ихтибары нәкъ qатынга юнәлгән һәм итеп аңлайбыз бит инде. Ләкин икенче qатын алу ул тимәк икенче гаилә кору дигәнде аңлата. Алган икән икенче qатын дип кемдер? Тимәк бул qатынның балалары әгәр булһа, унан алда шул балалар өчен дә җаваплылык ала. Балалар булмаһа барыр киләсәктә ошо qатындан тыурга тиеш бит инде балалар. Тимәк икенче гаилә барлыкка килә. Шулай булгас, бәлки икенче qатын, өченче qатын, дүртенче qатын дип һөйләү бик үк кирәкмәйди дә. Икенче, өченче, дүртенче гаилә дип һөйләү дөресрәктер ул. Хатта мана ошолай һүз менән нимәнелер дөресрәк итеп атаһак, кешенең ихтибары икенче төрлерәк нәмәләргә юнәлтелә. Һәм кеше үзен җаваплы итеп тотырга тиеш, хизергә тиеш ошо җаваплылыкты. Бу мәсьәлә әлбәттә еш күтәрелә. Мана карап торһак, яңарак кына Facebook'та һөйләп алып киттеләр. Башкортларның элек 2-3 qатыны булган фотолар халалар. Мана бүген генә лә бер фотоны халдылар. Еш кына хатта qатындар үзләре һөйләп алып китә. Бу башкортларда гына түгел, күп халыктарда күтәрелгән мәсьәлә. Элек тә хәзер дә киләсәктә лә күтәреләсәк. Чөнки бу исламда мөһим, җәмгыять өчен бу кирәкле нәмә. Тарихтың кайһы бер вакытларында ошо бер ирнең ике я өч гаилә кора алуы җәмгыятькә исламда бик кирәк. Шундый мына тарихи бер факт. Икенче дөнья хугышынан һуң Германия qатындары үзләре ошо мәсьәләне күтәргән, кануни, юридик рәвештә икенче qатын алуды рөхсәт иткәннәр дип. Бу тарихи факт. Ни өчен? Чөнки аңлайһыгыз, күп немец ирләре үлгән бит инде хугышта. Германия Рәсәй мәгъзур ил түгел. Шуга әлбәттә qатыннарга ирләр, егетләр йетмәгән. Һәм шуга ошондый 2-3 гаиләлек кануни рәвештә кабул итәргә теләгәндәр. Хәзерге заманда күп егетләр карай да, әлхәмдүлилләһ, Коръәндә язылган бит инде икенче qатын мөмкин алырга. Хатта 3-4 итеп алһаң да була. Һәм баралар да өйләнәләр. Әлбәттә, безнең ошо күп qатындар коммунист җәмгыятендә тәрбияләнгән, үзләре әйтәйек комсомол, пионер булып өлгермәһәләр дә барыр ата-әсәләре булган бит инде заманда коммунист. Һәм уларның тәрбияһе бөтенләй башка. Улар буны аңламай. Шуга бу qатындарга мана Коръәндә язылган, Пәйгамбәрбез заманда саллаллаһу алейһи ва саллям бу булган, карагыз, хатта башкортларның фотоларында мана 2 qатындар, 3 qатындар күренә дип. Дөресен әйткәндә, егетләр бу ана шундый хәлгә эләккән qатындарга дәлил түгел. Уларның күзләре йомылган, улар үсеккән, улар буны аңларга теләмәй, улар бер үк нәмәне һөйләйсәк. Ул элек булган, хәзер ул була алмай, булырга тиеш түгел. Һәммәгарак ошондый күзләр һөйләйсәктәр. Бу сер түгел. Шуга күп гаиләләр таркала. Мин нимә әйтергә теләйм? Егетләр, әгәр кемдер
икенсе я өченче гаиләне үзенең елкәһенә алырга карар иткән икән, һез ян ягыгызны карагыз барыбер. Беренчедән үзегезгә һорау бирегез. Һез икенче катынды алһагыз, беренче катыныгыз үсегеп кайтып китмәсме? Бу бит еш була. Бәлки ул тиклем гаипле түгелдер ул беренче катыныгыз. Ул ундый кимәлгә әле килеп бетмәгән. Ул ундый тәрбия алмаган. Ул ундый мисалдар, үрнәктәр күрмәгән. Яшь катындар түгел, субханалла, хатта олы катындар, мана 40-50 яшьтә булган катындар буны аңламай. Ире яшьрәк бер катын алһа, үсегеп кайтып китәләр. Шуннан башлана төрле проблемалар, я һин икенсеңде калдыр, я минең менән айырыл, һәм башкаһы. Был һәр вакыт тик ошолай гына була. Мана карап торһагыз, үзегезнең танышларыгыз араһына карагыз, 1 ел элекме, 5 ел элекме, 10 ел элекме булган төрле хәлләрне тикшереп карагыз, ул һәр вакыт шулай була. Әлеге хәлдә безнең җәмгыятебез мана ошондый кимәлдә. Буны кабул итәргә кирәк. Шундай мисал китерәйек. Мәктәптә ниндидер малайды тик тукмап йөрөтәләр ди. Өенән сыккан һайын мәктәптән кайтып барышлай, мәктәптең эсендә һәр вакыт уны тукмайдар ди, типкеләйләр. Классташлары. Кай вакыт хатта бәләкәй малайдар килеп тукмап китә. Кыскаһы мана шулай тик рәньетелеп яшәгән бер малай. Шуннан был малай яны гыйп киттеләр ди. Бундай хәлдә түзә алмай, үзенә әйтте ди. Мана иртәгә мин барам да мәктәпкә иң көчле малайды табам да уйламай шуның теге танавына бирәм дип бит. Нимә менән бул бөтәсәк? Әлбиттә бул тагы берде тукмаласак. Әгәр еңел генә тукмалха ярай. Бәлки уны нык итеп тукмаясактар. Мана шуның хак. Хәзерге заманда ирҙәр, егеттәр, гафу итегез инде, бәлки күп кешегә был әйткән һүзләр оҡшамаҫ, ләкин улар үҙҙәре ғүмер буйы ир булып еткәнсе ябай тормошта йәшәгәндәр, әсәләре уларҙы тәрбиәләгән. Шунан бер көн теге ислам кабул иткәндәр бит инде. Әлегә ул бер өй ҙә һалмаған, үҙен бер нисек тә күрһәтмәгән ир булараҡ. Кайһы вакыт бәлки бөтөнләй катынның елкәһендә ултырган шундый ирҙәр ҙә бар безнең заманда, аптырамагыҙ. Тагы бер ҙә әйтәм, бында катындар ҙа, ирҙәр ҙә бәлки гаипле түгел. Сөнки без тарихтың шундый мана осорында йәшәп ятабыҙ, егеттәр. Мана кисә генә тип әйтәйек, коммунисттар бөттө, без әле саҡ ҡына мосолман булараҡ ҙурайып киләбеҙ. Шуға ана шундый ирҙәр күп, катындар менән яшәгән, катының һүҙенән сыға алмаған кайһы бер райондарда быҙау тигән һүҙ бар бит инде. Мана быҙау хәлендә яшәгән бер кеше инде. Һәм бер көн мәсәлән енләнеп китте лә, Ҡөрьәндә әйтелгән бит инде, мин мана барам да хәҙер икенсе катын алам. Барды ла алды. Ул ҡыйын түгел ул безнең илдә. Сөнки ундай катындар, риза булып торган катындар күп. Барды ла алды ти. Нимә менән был бөтә? Беренсенән, уның беренсе катыны быға әҙер түгел. Уның үҙен әйтеп тә тормайбыҙ. Ул алдан уҡ әҙер булмаған ул. Шунан, ана шул, мин икенсе катын булып барырға риза тигән катындар улар әҙер ти уйлайһығыҙмы? Юҡ, улар әҙер түгел. Күптәре әҙер түгел. Был тик һүҙ генә. Әйтәм бит, ана шул фотоларҙы ҡарағандар да, тарихты уҡығандар да, Пәйғәмбәр заманында булған йәмғиәт тураһында нимәлер уҡығандар да, һәм баштарында уларҙың романтика. Мин дә әҙер, мин мана икенсе катын булып сығырға әҙермен тигән дә, ниндейҙер катын сығып киткән кейәүгә, икенсе катын булып. Улар ана шулай 1 ай, 2 ай, ярты йыл йәшәйҙәр ҙә, аҙаҡ аңлай башлайҙар. Юҡ, бындай тормош минең өсөн түгел икән ул. Сөнки мана беҙҙең теләктәребеҙ ул бер нәмә, ысын тормош ул бөтөнләй икенсе. Ана шул икенсе катын булып сыҡҡан катындар үҙҙәре күп осраҡта ул әҙер түгел ул. Кейәүгә сығырға кәрәк булғанда улар бәлки әйткәндер мана мин. Әҙермен, ләкин улар аңларға тейеш. Әгәр икенсе катын булып сығалар икән, уларҙың хәлдәре барыбер айырыла. Нимә менән?
Улар бердән бер катын түгел, улар икенче. Димәк, ирләрнең уларга бире алган вакыты, игътибары, аксаһы ул бердән бер катын булган гаиләләрдәге кебек булмаячак. Буны улар аңларга тиеш. Ләкин күпләр аңламай. Күптәр үсегә башлай. Һин мана кисәгә килергә тиешенең килмәнең, һин мана шунса акса бирергә тиешенең бире алманың, һәм башка. Шулай итеп гаиләләр таркала. Шуга теге мана мәктәптә тукмалы йөргән малай турында мисал килтердем бит инде. Ана шул мисалга кире әйләнеп кайтһак. Ул малай әгәр үзен ниндидер дәрәҗәгә күтәрергә теләй икән, ул иң тәүдә көс йөргә тиеш. Спорт менән шөгыльләнергә, әзрәк буйга үсергә. Шуннан яйлап кына ул теге үзенең дәрәҗәһен исбат итә башларга тиеш. Ләкин түгел барып иң көсле малай менән һуышырга түгел. Ә иң тәүдә мана ябай гына итеп әйткәндә эргәһендә йөргән шестеркаларны тукмарга, еңеп алырга. Шуннан әзрәк көслерәктәрен, тагын көслерәктәрен азак барып, ана шул иң көсле малайга исбат итәргә үзеңнең кем икәнен. Мана шулай яулана егеттәр дәрәҗә дигән нәмә. Әлеге хәлдә мана бу сагыштырулар ямһыз булса ла, безнең ирләрнең хәле ысынлап та шулайрак ул. Без үзебезнең кем икәнебезне исбат итәргә теләһәк, без яйлап кына бер көндә түгел, елдан елга үзебезнең дәрәҗәбезне яуларга тиешбез. Шуннан, бәлки, безнең җәмгыять, безнең егеттәр 2-3-4 гаиләгә лаек булырлар. Бу еңел генә килмәячәк. Әлбәттә, кемдер хәзер әрләр мине охшамас уга, ләкин мәкаль бар бит, бер олоны бер кесене тыңла дигән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер хәдисендә әйткән: мөселман үзен кәмһетергә тиеш түгел. Сахабалар аптырап сораган, ул мөселман нисек үзен кәмһетә ала? Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шундый җавап биргән: әгәр үз өстенә көсе йетмәгән нәмәне алһа дигән. Хәлеңдән килмәгән нәмәгә тотынып, азак уны эшләй алмау кәмселек хур булуга килтерә. Шуга уйлагыз, егеттәр. Әлхәмдулилlah, бу тарихты өйрәнү яхшы, шундый хүрәттәрнең булуы бик тә яхшы. Ләкин бер нәмәне һәр вакыт исебездә тотайык. Безнең теләктәребез бар икән, ул теләктәрне тормышка ашыру өчен безнең көсебездә булырга тиеш. Шуга яйлап кына белемебезне арттырайык, көс йыяйык, олларны тыңлайык, үзебезгә ниндидер бәла килтермәйек башыбызга. Джазакумуллаһу хайран, баракаллаһу фикум. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ.